Бүтін Россия бойынша ұйыштырылған йөрү күніне районның спорт сөючілері де актив қошылды. Юғары Еркенің бірінші спорт мәктәбінің дәвалы физкультурасына йөрүші үлкен яшьтәге апалар ямлы табиғат кычагына шықты. Саф һавада күзнең моторлыгына сокланып йөрүде. Спорт бәйрәмендә Скандинавия таяклары белән йөрүчеләр дә булды. Алар әлеге спорт төренең организм өчен файдалы булуын билгеләде. Отлаган чагында оякның үкчәсен атларга кирәк. Шушлай итеп. Тоякны булай алга җибәргә түгел, менә гәүдәдән арттырмаска кирәк. Шуны атлаган чагында аяк кулны булай итеп сузып җибәрергә кирәк. Шул вакытта кул бер кысыла, бер ачыла. Булай атлайсың. Булай итеп китәсең, кулыңны кул ачыла. Шуны тагын киләсең бу таба. Үкчә белән басып, скандинавская ходьба. Нык файдалы, менә кул башларына файда, нык әйбәт. Бүтән гәүдәгә, бүтән гәүдә селкенә. Рәхәт итеп, теге кайда тузыл торган шулар таралалар. Шулай апалар тренерлары Илмира Хафизова белән бергәләп тын юлларына, аяк-кулларына файдалы күнегүләр эшләде. День ходьбы дип диге прогулкага чыктык. Бик матур көз, бик матур климат. Без шатбыз, шушында йөргәнебез өчен администрациягә рәхмәт, оештырган кешеләргә рәхмәт. Матур итеп йөрибез, атнасына 3 мәртәбә йөрибез. Занятиягә Учакта тәмле итеп аш пешереп, рәхәтләнеп биеп, уйнап, күңел ачты. Гомумән, физик культураны һәм сәламәт яшәү рәвешен пропагандалы максатында оештырылган чарадан һәркем күтәренке кәеф белән таралышты. Айгөл Мулаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.